Балаларга нинди караш? Менә почему-то Мәскәүдә тикшереп көтмәгәннәр. Автоматларын или нәрсәләрен, ә балалар ничек тикшерәләр? Нинди недоверие, ышанмаучылык. Анда видео, монда видео, тагын самолетка кергән кебек тикшерәләр. Ә сез карагыз, совет чорында мондый нәрсә бар идеме син? Да, бер үзем утыра идем, нәрсә миңа укытучы салынган башка, шуны язасың. Тикшерү дә юк иде, шулай магнит белән самолетка кергән кебек. Вот. Контрольный эшләрне дә эшли идек. Тактага языла иде вариантларында. Аннары укытучы килә дә дәфтәрен җыештырып китә иде. Ә сез карагыз, хәзер бала өчен нинди психологик басым. Ул бит әти-әнисенә дә, укытучыга да, аннан соң ЕГЭның кайсы берсен даже укытучылар үзләре дә үти алмыйлар. Шундый авыр мәсьәләләр, шундый авыр темалар, вот алар чагыштырмача темадан чыгарга тиеш түгелләр. Иң мөһиме, безгә яңа закон, мәгариф турында яңа закон кирәк. Ул законны безнең фиркәбез Думада Милади Иванович җитәкчелегендә әзерләде.